Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hürmetli dostlar. Bir yigit avuldan көрші авылдағы қызны яратты. Һәм belgilengen көнне никах укытырга җыендылар. Әмма дә ләкин ике авыллар арасында бик зур күл була. Һәм ике авыл бер кимә белән алар шулай җирешә торган булалар. Кич белән никах көне алдыннан бөтен егет ягы кимәгә бүләкләре белән, туганнары белән, әби бабайлары белән, балалары, дуслары белән килеп утыралар һәм йокларга яталар. Иртүк йокыны туйдырып, кыз ягында никах вакытында жал иткән килеш килеп җитәргә дип. Иртүк торгач, ни күрәләр? Кимә егетнең авыл ягында бер каяда кузгалмаган һәм никахларга алар соңга калачаклар икәнлеген билгеле булгач, кимә белән идарә иткән егетнең якасыннан тотып силки башладылар. Син харап иттең бит. Кыз белән егетнең никахларын боздың. Арган булсан, ул ишкәкләр белән үзебез дә сиңа ярдәм итер идек. Нишләп әйтмәдең дип әрли башлагач, егет аптырап китте. Юк, bir mizgilgә дә йокламадым, күземне дә йоммадым. Кулларым сиртелеп, канга батып куйды. Ишкәкләр белән төне буе тилләп пешеп, вакытына килеп җитик дип тырыштым. Соң нишләпсең без егетнең авыл кырыеннан да шушы кимә белән китә алмадыксын дип эзли башлагач, ни күрәләр? Кимәне бәйләп куйганнар булганнар һәм шушы җепне шишергә онытканнар. Төне буе ишкәкләр белән егет тырышты, әмма дә ләкин бер нинди нәтиҗә дә бирмәде. Менә шулай ук, хөрмәтле җәмәгать, дин өлкәсендә дә кайвакыт кеше еллар буе намаз укый, еллар буе гыйбадәт кыла, Коръән ятлый, хәдисләр ятлый, әмма дә ләкин дини һәм рухи үсешкә ия була алмый. Тырыша, нәтиҗәсе юк. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе кешенең рухи авыртулар булуы сәбәбендә. Мәсәлән, тәкәбберлек, минминлек, явызлык, көнчелек, хәсәтлек кебек кимчелекләр, рухи авыртулар сәбәбендә кешенең намазларының һәм гыйбадәтләренең нәтиҗәсенә ирешә алмауының сәбәпчеләре була. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хәдисләрен берсендә әйтә, сезнең изгелекләрнең нәтиҗәләрен, аларның савапларын һәм рухи үсешләрен нәкъ шушы рухи кимчелекләр бетерерләр. Һәм Пәйгамбәрбез мисал китерә. Bir ağaçны утка салып, ул ут ağaçны ашап, bir кил кушына әйләндергән кебек, намазларыгызны да көнчелек, хәсәтлек һәм алар кебек начар авыртулар, күңел авыртулары бетерәчәкләр, килгә әйләндерерләр. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, тырышыйк күңел авыртулардан, хәсәтлек, көнчелек, минминлек, тәкәбберлек кебек начар сыйфатлардан арынып, Аллаһы Тәгалә хузурында рухи үсешкә ия булырга. Әгәр дә аны булдыра алмасак, безнең тырышлыкларыбызның нәтиҗәләре бәлки булмаска да мөмкин. Хәерле нәтиҗәләргә ирешү шөбһәле булыр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.